çiftten koyduğunda mimaşı motor kuracağım iken. Oldu mu? Hayırlı kiş, muhterem insta dostlar, muhterem cemaat, muhterem milletteşler. Bana bugün bizden Şirat'taki online konsert. Hamid elbette en birinci bu vakıgana, bu mizgillerini başa jiberası kiledir. Şimdi bugün büyük motor vakıga süykü şagirimiz Abdullah Tokay'ın doğuna 134 yıl mansıp birinci, şundan indi ikinciden bizim bir tane Allah'a şükür başlanıp gitti büyük motoruna. Ramazan ayı şulay bir Ramazan ayının 3. günü, 3. gün urazalarını tutkandan soň biz biride motor ittirip iftar kıldık. Hem de şu iftar kılgandan soň sizning hamma barchagizning da ko'ngillerin ko'tarishga, suyundirishga deb Şirat'tagi online konsertimizni ishlaymiz. Bundan bir oylik bizning indi bo'lgan edi konsert naqta shu studiyada. Bugün indi biz biraz gana boshqa formatda ishlaymiz. Hem indi biz anatigi reklamada afishada e'lon etgancha retro online konsert. Şoň ko'ra mana bugün bizim bilan yaqin do'stimiz Tataristonning otib qo'ygan artisti Ilfat Shayxov. Көбісі 90%, 95% бүгін енді баянға жыларбыз. Не үшін? Не үшін? Чөнки узган онлайн концертта тамашачылар сұрадылар. Тамашачылар көп сұрадылар. Баянға деп. Шоң көрә бүгін өзіміздің репертуарда болған аранжировка болған жырларны біз бик яңгыратмабыз. Көбісінше ретро жырлар, халқыбыз жырлары, ретро композиторларыбыздың жырлары. Гомумән күпләрегезнең яшьлек жырлары, кемнәр өчендер бәлки яңа жырлар булып та яңгырар. Biz bugün şunday rajlar yaparatırız. Endi konsertimizni boshlab jiberasi kela. Naqta bugungi voqeaning sababchisi bo'lgan deb aytdik Abdullah Tokayning so'zlarida ijod etilgan Tug'an til jiri bilan.
Менә шулай башлап җибәрдек, башланып китте безнең эфир. Ничек районда, тагын бер әйтеп китәбез инде, безнең камераларның тыягында якын дуслар, Дилүс дигән егетебез безгә бүген кайсы бер сорауларны яңгыратып тор. Сорауларга килгәндә шулай дип сөйләшеп куйык. Менә минем туры эфирне кемнәр карый? Минем инде бераз гына камера башка төрле форматта күрсәтә, чөнки минем телефоннан без инде турыдан-туры YouTube каналына трансляция алып барабыз. Һәм инде күбрәк минем трансляциядән түгел, Илмираның аккаунтында шулай безнең эфир бара. Илмираның аккаунтына сез сорауларны язып калдыра аласыз. Һәм әлбәттә сорауларның барчасына да җавап биреп бетереп булмас. Дилүс, син инде карап бар, кызыктырак тоелган сорауларны безгә яңгыратып барасың. Җырлар арасында без шулай ук сорауларга җавап биреп барабыз. Шулай ук безнең инде Илфат Шәйховның аккаунтында безнең бу тур эфир бара, Илфатка языласыз. Һәм шулай инде безнең Әмир дустыбыз шулай безгә сорауларны яңгыратып торыр. Аннан соң инде әйтеп китәбез, бүген менә теге бер ай безнең инде җырлаган юк, репетициялар булган юк. Шуңа күрә кайсы бер моментларда инде без ялгышып җибәрбез, онытып җибәргән урыннар булырга мөмкин. Андый вакытта гафу итәрсез. Бу без никакой репетиция, шуңа күрә теге Илфатның да ялгышып киткән җирләр булырга мөмкин. Безнең дә шулай гафу итәрсез дип уйлыйбыз. Ничек рәгән? 130 кеше. 130 кеше. Яхшы. Минекендә дә бардыр. 70 70 кеше минекендә. Илфатта. Илмира беренче урында, мин икенче урында, Рәфиш урында. Яра, бигә ничек булса да, иң мөһиме безне карыйлар. Трансляцияле алга таба без яңгыратырбыз. Менә шуңа да теге фикерне дәвам итеп җибәреп инде. Илфат белән дә күптән күрешкән юк иде. Шуңа күрә бер күрешү, бер очрашу үзе бер гомер. Күптән очрашкан юк дигән сүзләр белән дәвам итәрбез. Яткар дигән җыр Фасил Әхмәтов кие, Разил Валиев сүзләре. Ничек районда? 150 кеше. Ага, яхшы. Сораулар Дилүс бармы әзгә? Бер сорау күрдем мин. Ага, әйдә, сорауга җавап бирәм. Берәү бар бugün. Ага. Бүген тамаша сораган җырлар җырлана микән? Җырланса әйткән идең, әгәр сөя калсаң дигән. Җырларны җырлап китә алмассызмы? Тамашачы сораган җырлар җырлана микән? Әйдә, концерт Пазаев түгел инде бу. Без инде Булай да шул теге тамашачы ярата тамашачы яраткан җырлар булачак бүген, ләкин ул җыр безнең юк. Бүген җырланачак репертуарда. Безнең башка батыр җырлар бар. Башка нигә язып куярбыз? Ничек бераз гына техник сәбәпләр анда әйтеп киттем әле. Ага. Яра, аз гына килеп, аз гына килеп җибәрсәгез. Яра, все нормально. Әмир, может, берәр нәрсә Әмир, сиңа язучылар юкмы?
О, мотор, молодцы, Ага. молодцы. Сыкланым. О, Йо, йо. Bu сиңа инде сиңа Егер, сиңа эфир булгач. Привет. Все, ярар, яхшы. Эфир давам итә, Аллаһка шөкер. Тамашачыларыбыз бар. Шуннан да тамашачылар җайлап достым, яме. Монсы китеп бара. Көрмеді без Ага. Dostum, яме. Монсы китеп бара. Көрмеді без Ага. Evet, koyayım gibi. Ага, әзгере. Міне, бұл. Булды. Ага. Булды. Ярар, яхшы. Ярар, сораулар булмаса, әйтеп Браво, браво. Ничек анда? Міне, әзірек зависает деп кішілер шығып кете ақыры. Ага, 95 кішіге қалды, 200-ге мінген. ага. Так, бірәр Нишләптер Гülşat сен түсіндіргенсіңдер бит Wi-Fi-ны. Бака сүнгәне. Ярар. Минекендә ничек анда күрсәтәме? И, ансы нормально. Все нормально. Сібірлер қалайбызның ефирға. Ярар, шуңа күрә хөрмәтле дуслар, сез карагыз инде, минем эфирда да бара, минем аккаунтта да бара эфир, Илмирныкында да бара, Илфат Шәйхныкында да бара, шуңа күрә кемнекендә теге нирәк, иркенрәк, интернет яхшырак, Сен шусын таудан күреп можешь куя аласыз. барырга Wi-Fi отключен микән? Так. Астан өскә.
кнопочка. Ага. Наверх посмотри. Нет, давай, пожалуйста. Нет, снизу. Wi-Fi. Выключен Wi-Fi. Ага, Включен, хорошо, да. отлично. Так, сұраулар бойынша. Неше керек анда? Андай мұндай сұраулар жоқ ма? Yok, пока сұрауға. Пока сұраулар жоқ. Мына мында теге сәлем айтқан. Ага. Тәтіште Башқұртстан, Нефтеюганsk. Барығызға да бик зор сәлем. Иә, барша біздің қараушы Башқұртстан тамашашылардың хамма баршасына бик зор сәлем. Бик зор рахмет бізді тамаша қылғаныңыз үшін. Міне теге интернет кеңістіктері әйбәт енді Қазан ғана түгел, Сібір яқларынан, Башқұртстан, Междина, теге түрлі жерлерден бізді тамаша қылалар. Куба қарай ма, Куба? Ярар, бик зор рахмет. Барабыз енді алға таба алайса. Шираттағы жар, мұнса енді мен башқарымын. Бұл енді біздің татар халық жыры. Достыма, онда болса біздің Додиз таналистында бұл Рифат дос. Достыма деген халық жырын башқарайық. Кімдер біле, қошылып жырашы отырығыз. Рахмет, келе, сіздің үшін. кішіге қалды. Зависает? Тұнық қарап болмай оңайсыз деп жазалайын. Тәшекен. А синее Wi-Fi тоже выключено? Едір. Или қобыз икмейді? Баянист аккаунтын берегіз деп
Анда нормально, нишеттер. Bu аккаунт ишигерәк. Ансы уңайсыз дип язалар нишеттер. Аркылыгы. Ну шулай да ансы, потому что YouTube Давай каналга файны транслироваться. қарасаңыз. Может эфирне чыгып яңадан кирип карагады. Әйдә шайтып карыйм. Ага, ну юк, азан торсын. Әй, хәзер. Сохрани только, я. Ярый. Так, завершить. Хөрмәтле тамашачылар, без менә Илмирның аккаунтында бераз гына башка уңайсызрак күрсәтә торса, хәзер без ул аккаунтны яңадан кирип карыйбыз эфирга. Давай, не жалко, нормально. Все нормально? Все там. Угу. Маленький Эмиль привет передает. И И фотошопит. поделиться в истории, да? А я. Нормально. Параган сайын парасы келеді. Анда ЛТ едер бит нормально. Да. Странно. Ярым яңадан кирип Әй, кара. хәзер. Ага, хөрмәтле тамашачылар, безнең эфир дәвам итә, Аллага шөкер. 3 аккаунтта бара безнең туры эфир, тагын бер әйтеп китәбез. Бер саным менә минем эфирда. Ул инде башка форматта күрсәтә, ни өчен дисәгез. Ятып карый торгансы, ансы безнең YouTube каналына трансляция алып барыла. Илмира Гыйфанова аккаунтыннан шулай ук безнең достыбыз Ифат Шәйхов аккаунтына да алып барыла. Бу эфирне сез 3 телефоннан карый аласыз, рәхәтләнеп. Сораулар юктыр, Ифат. Булмады сораулар. Ифат синекендә әмир юк. Шулай ук. Ярар. Димәк, тамашачы концерт карый. Шулай дип уйлыйм. Шулай дип уйлыйбыз. Барабыз алга таба, без инде бер дуэт җыр яңгыратырбыз. Сәйяр Хәбибуллин иҗат иткән Әхмәт Керикәй сүзләренә. Эзләдем бәгърем сине. Ред анализына, Руминов анализында бездән җырлыйбыз. Я шуңа күрә җырлашып торабыз. Кемнәрнеңдер яшел җырлары ничегрәк, дилүс. Шулай Вообще его пока. кеше юк. Кушылмыйлар. Тормозится. Может, Wi-Fi-ны кабызып Все, карарсың. менә китте. Юк. 12 кеше. Ага, все, ярар, дәвам итәбез. Җырлыйбыз. Әйе, ничек бара? Ничек бара, шулай бара, эзләдем, бәгърем сине. Кәкүк кышкыра сирәгенә, сагын сирәгенә. Килсәң иде киргән яныма, минем сирәгенә. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе бирмәдем. Туймасак мәңге туймас, үзләрем сине күрәм. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе бирмәдем. Туймасак мәңге туймас, үзләрем сине күрәм. Зәңгәр елгалар чылтырап ала, нур сибә кояш кебек. Арым агачта ак шәл ябынган, иркәм синең кебек. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе бирмәдем. Туймасак мәңге туймас, үзләрем сине күрәм. Минем юлыма алар, алып кил күбрәк итеп. Алсу гөлләр өзеп бирермен, сиңа бүләк итеп. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе бирмәдем. Туймасак мәңге туймас, үзләрем сине күрәм. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе бирмәдем. Туймасак мәңге Туймас, үзләрем сине күрәм. туймасак Мәңге туймас, үзләрем сине күрәм. Рәхмәт. Без рәхмәт. Булды. Ничегрәк? Сораулар юк, 45 кеше. Карый, андый-мондый язмыйлармы, ничек? Юк, менә язсыннар ялар. Ага, ничегрәк? Илмирның аккаунты Язып ничегрәк? җибәрәбез, Язып күренәме, җибәрегез. ишетеләме? Күренәме, ишетеләме?
Әйткәнемчә, булмаса инде минем эфирдан карый аласыз, шулай ук Илфат Шәйховның эфирен карый аласыз. Миранда язмыйлармы? Илфат, ничек эләгән? Шикәрләр песни привет. Алманы җырлабыз әле. Сылу алма. Русланчик Мухаммадиев менә бик яхшы бәян. Сәлам әйтәм. Сәлам. Руслан, сәлам. Башкортстан, кстати, Башкортстан дигән. Ничек? Энвер Нургалиевтан. Ой, отлично. Нибара бишемсез. Вәт бу ичмасам концерт. Ой, рәхмәт. Менә шундый жанрак концерт бүген тәкъдим итәбез инде. Менә хәзерге җырыбыз ул инде менә аранжировкага булыр. Ну шулай ретро җыр. Безнең инде аның аранжировка варианты бар. Илфат, син поддержишь? Әйе. Игълан итә тор. Быел мен менә. Мин хәтмишин сүзләренә татар халык көе. Алтын, көмеш. О. Хәзер. Китте гайда. И давай. Алтын, көмеш, алтын, көмеш, күз чагыла карасаң. Алтын, көмеш, кирәк түгел, бер-береңне аңласаң. Алтын, көмеш, күз чагыла карасаң. Алтын, көмеш, кирәк түгел, бер-береңне аңласаң. Алтын, көмеш, саф алтында дамылла. Алтын, көмеш, буйы булмый мәхәббәтнең сагына. Алтын, көмеш, саф алтында дамылла. Алтын, көмеш, буйы булмый мәхәббәтнең сагына. Алтын, көмеш, табылса да күңелләрдә җылынмый. Бәхетлеләр яшьлегендәге вәгъдәләрен онытмый. Алтын, көмеш, табылса да күңелләрдә җылынмый. Бәхетлеләр яшьлегендәге вәгъдәләрен онытмый. Алтын, көмеш, янарыннан башларын әйләнмәсен. Алтын, көмеш, янарыннан хыяллар бәйләнмәсен. Алтын, көмеш, алтын, көмеш. Алтын, көмеш, алтын, көмеш. Алтын, көмеш, янарыннан башларын әйләнмәсен. Алтын, көмеш, янарыннан хыяллар бәйләнмәсен. Матушер. Рәхмәт. Әйе. Федер апа, Сөләйман абый репертуарында. Әйе. Булды. Ничек анда вазгә? Җайлашамы? 50 кеше шулай. Ага, ярар. Сораулар юк. Сораулар юк. Инде может нәрсәләр бар да, мин күреп. Ярар, ансын инде юк так юк. Барабыз концерт Сойда тизгенә форматы. карап алабыз. Илфат, ничек анда? Нәтиҗәсе карап торган арада Бүгенде яратабыз, нитәбез. Әлфира апамнан сәлам. О, О, Эльфира апа, привет. Папа, привет. Яхшы. Ярар. Как успеваете столько концертов онлайн? Сколько? А больше делать нечего же? Җырлар, күбесе җыр сорап язам да. Ярар, яхшы. Ну, әйткәнемчә, тагын бер әйтеп китик иде. Концерт по заявкам түгел. Без инде бүгенге концертның программасын алдан уйладык. Нинди җырлар җырлаячакны чагыштырмача уйлап куйдык. Шуңа күрә ретро җырларны баянга җырлау теге ул менә бүген уйладык та хәзерге моментта уйладык та җырлап бирдек түгел. Чөнки таранҗысына карап куярга кирәк, барыбер да теге мин үземчә җырларга мөмкин җырны, баянчы үземчә күз алдына китерергә мөмкин. Шуңа күрә бүгенге җырлар инде алар без белән Илфат белән кайчандыр җырлап караган, ул белгән, без белгән җырларны сөйләргә тырыштык. Ну, бу җырларны сез беләсез, булар барса ретро җырлар. Шуңа күрә теге по заявкам түгел, мондагы булган җырларны без алдан төздек, алдан килештек. Тагын бер әйтеп китәбез, бүген менә 3 аккаунтта трансляция бара. Минем аккаунтта, минем аккаунтта һәм Илфат Шәйхов аккаунтында. Шулай ук кемнәрнең мөмкинлеге бар, YouTube каналда карый аласыз. YouTube каналга ссылканы мин үземнең аккаунтта сториста калдырдым. Әйе, минем дә сториста бар. Әйе, шулай ук сез YouTube каналдан уңайлы икән, аны кирип карый аласыз.
Анда трансляция әйбәт барады дип уйлыйбыз инде. Ярар, дәвам итәбез алайса. Чираттагы җыр. Бу җыр турында әйтеп китәргә кирәк. Бу минем репертуарда яраткан җырларның берсе. Ничә дисәгез, бу җыр белән мин татар моңы конкурсында беренче премия лауреат булдым 2014 елда. Мен бу җырны гомер ишеткән җыр түгел иде. Моны миңа укытучыларым Илсур Абисафин белән Керем Сатиев тәкъдим иттеләр һәм бик яратып башкарам. Но минем яшемә туры килә торган җыр түгел инде ул. Әлбәттә, сүзләре тематикасы буенча, ләкин безне караучы тамашачылар арасында яшьлекләрен сагынучы тамашачылар күптер дип беләбез. Башкарып бетәбез. Илдус Якупов иҗат иткән Әхмәт Еркә сүзләренә яшьлегемә кайтыр идем. Indi emeli bizning üzerler düşelgenler yavaşak etfeler alışacaklar yaşır yaşlığımın ötüp gittin kuşlar gittiğinden dinleyin gitken kuşlar yazın gire koydan
Рахмәт. Бу җырны 3-4 ел җырлаган юк идем. Шуңа күрә килеп җитмәгән урыннары булса, Ничек? Анда гелбеттин 35 кеше. ага, я. Минем бүген интернет. Шигырь сөйләү булмас микән дип язуларны. А? Шигырь сөйләр микән дип язулар. Шигырь. Шигырьне монда эфирда сөйләмим. Мин бүген шигырь сөйләп үземнең аккаунтка куйдым. Шуңа күрә ул язманы кирип карый аласыз. Барып кирип тыңлый аласыз. Ярар, ничек булса да, безнең эфир бара. Хөрмәтле тамашачылар, Хәзер ифадә куянда. ага, монда әйткәнемчә Илфатның эфирен карый торганнардыр, минем эфир укыганнардыр. Кемге барса главное теге. Эй, монсы бер дигәнме? Ярар, яхшы бик әйбәт. Иң мөһиме YouTube каналга безнең яхшы гына трансляция бара. Минем Wi-Fi-ны кабызып караргадыр. Кирәк түгелдер, әйдә, нитмик инде. Ничек бар шулай? Карыйбыз, ничек бар шулай куябыз. Илфат ничек әйгәндә? Молодцы, барда әйбәт, бик матур. Җырлар да, җырчылар да. Тәнсәгел мактау Ага. инде. Ярар, яхшы. Сораулар, ярар. Ярар, монда инде теге әллә ни сорауларга җавап биреп утырырга дип җыйналышмадык, җырларга дип җыйналыштык. Менә монда безнең шулай ук бер дуэт җырыбыз бар. Без ул җырны татар моңының гала концерт программасында дуэт буларак башкардык. Шулай ук репертуарда яраткан җырларыбызның берсе. Без аны теге оркестрга кушылып җырлыйбыз яки баянга кушылып җырлыйбыз инде. Менә бүген Илфатка кушылып җырларбыз. Илсияр Ганиева сүзләренә Сара Садыкова иҗат иткән җырыбыз Ник соңладың? Bir sandıgaş sayırıy Dusta dinlep yalığız diregini Nige suğlap girdin Basıl kışım minim Dolu kanılatıp mamusur yüreğini Nige suğlap girdin Basıl kışım minim Dolu kanılatıp mamusur yüreğini Ayrılan akışlar şiir Ча-ча-ча дигән килә. Ай, рәхмәт. Менә шушындый җыр булды. Шулай бик матур яңгырады. Ибрәбез ярар сораулар. Беренче сорау булды. Ага. Илфат үзе генә халык көйләрен уйнармы икән? Илфат үзе генә халык килә. Булыр әле, пока бүген не бит. Именно җырлашып утырырга дип, пиш утырырга дип. Ага, и бүген җырлашу форматында. И Рафил бик берге яратмый аны битеп булмый. Бүген теге баста җырлар Аны кем хатыны бит аны. Ага. Алар исә булыр әле. Бер бүгеннән чыкмыйбыз, прямой эфир алар исә. Булыр әле эфир. Бәлки менә теге халык сорый бит имә шундый не теге шундый җыр булмасмы икән, мондай җыр булмасмы икән дип теге может концерт базаевка менин аны бузган эфирдә да әйтеп узган идем. Концерт базаевка бәлки. Менә халык сорады. Biz аны беләбез икән тиз генә. На ходу экспромтом гына инде. Бер куплет может, бер
şunday bir konsept может uyushtiramiz. Bularga mümkün şunday bir. Vaqt ko'p. Yani bizning ishlar var. So'rovlar paka yo'q. Ko'rinmayman. Selam selam. Ey selam. Selam selam. Mehmonlar. Yana yaxshi. Bizning hozir so'zni topshiramiz Elmiraga. Ildar Yuzeyev ijod etgan Mas'ud Imashov. Imashov bilan birlikda Qir qozlari ortidan deb atalgan Islamiya Mahmudova repertuaridan rahmat aytamiz. Шин. Что-то не то, да? Да, вот из Видимо, мен бүгін интернет белән проблематичный. Эфир бергенә телефоннан туры, бара, нормально. Ютубта булачак. Шуңа текем караймый кала. Кемдә карамый калган, шулай эфирне саклаячакбыз. Минем каналда Ютубта булачак шабитиме. Ярар, барабыз алга таба. Хәзер инде мин бер җир башка бетермен. Бу инде безнең авыл ки дип атадыгыз занимә. Теге мин аны интернет киенегәндә мин Гаяз Шафи башкаруында
ишеткән бит. Ул ишетер. Башка телбәк аталды Вайтнам. Илфат белән biz аны эшләдек. Biz аны баян вариантын яздырып чыгардык. Илфат белән хәтерләсәгез. Бу безнең булачак ми мажордан анысында Илфат. Авыл ки дип кабул итәбез. Кемнәр бәлки бу җырның башка исемен белә сез төзәтеп җибәрсез, язып җибәрсез тагын. Җырлап үтегән. Китегән. Uzadı mini, uyusu jirge jidkenişi. Tağlar atar, şultan balkar, biz ayrılıp gitkenişi. Tağlar atar, biz ayrılıp gitkenişi. Şaşın jide kılım, jideden ölmezsen de. Jide kılım, jideden ölmezsen de. Unutmam siz dostlarını, jideye görmezsen de. Siz dostlarını, jideye görmezsen de. Otursam gidermen deyip paraklarga otursam gidermen deyip bilmedim şu siz dostlarını baldırıp gidermen deyip siz dostlarını baldırıp gidermen deyip bahçaları balma ağaçının damarını kırpmağız balma ağaçının damarını kırpmağız. Eğer sizden ayrılsam siz beni unutmağız. Ayrılsam siz beni unutmağız. Eğer sizden ayrılsam siz beni unutmağız. Ayrılsam siz beni unutmağız. Siz beni Так, диши керек? Тәртип мында. İyi tertip. Яра. Bir soru oldu. Elege керек miyim? Айда, беріп ал. Bu soruны беріп ал. Birinci soru. Ilmira oltin bağı tutsa нәрсе сұрар еді дей. Сәлеметтілік, бәхеттен башқа. Сәлемәтлек белән бәхеттән башка нәрсә сорар идең? Ой, менә Уйлабай. Амин деген шағына келер. тынычлык булсын иде, ширләре булмасын. Менә хәзерге вакытта иң мөһиме шулдыр инде барысы өчен. Эш булсын деген. Әйе, эш булсын. Концерттар, банкетлар булсын. Банкетлар булсын. Дөресен әйтсен, дөресен әйтсен. Сезнең белән күрешергә насыйп булсын менә. Эфирлар аша гына түгел. Тегерәй килеш. Тере килеш, күзләр күз караш, мотор чараларда, мотор бәйләмәдә. Так, Так. İfat'ını jırlatıq zəbiraz deyil. Илфатны җырлатырга можем эфир азагында гына. Теге Камералар сүндереп кайчан кайчан бетә инде бу дип азапланып утыра башлаган. Шаяр әлбәттә. Заманасын карата ала бирсә, может бәлки Ие. җырлый башларбыз. Ие, может быть. Менә алга таба теге ретро блокны бераз гына бүлеп аласы килә инде. Бу мизгелдә бүген якын достыбыз Радик достыбызна Радик Ахмат Кәләмовның туган көне. Ие, ул инде безнең Башкортстанның Агыйдел шәһәрендә яшәп иҗат итүче достыбыз. Безнең бик күп җырларның аранжировка авторы ул. Ие, безнең менә бүгенге көндә сез белгән бик күп популяр дип әйтик инде җырларның авторы. Шуңа Радик Дусагада син безне карасаң, бик зур сәлам сиңа, синең гаиләңә, туган көнең белән чын күңелдән. Ие, котлыйбыз. Мин дә кушылып китәсе килә менә якын дустымның Уфада яшәгән
Ошо Альберт Рустамның кызының туган көне бүген. Tamam. Илария туган көнең белән сине бәхетле. İyi. Арасын Салават абиныкы бүген Вунушкасыныкы хаятын. Hayatın tuğan günü, точно, hayatına şulay kutlayız. Кемнәрнең бүген туган көннәре? Sizge zor bölek kutlayız. No, şuşa mezgilde bir яңа җырга тукталып алабыз. Яңа дигәндә безнең репертуардагы ретро булмаган җырга тукталып алабыз. Бу җырның авторлары Айгөл Вәлиуллина белән Рибаль Хисматуллин, аранжировка авторы Радик достыбыз. Сезгә таныш җыр Йолдызлы сөюем дип аталар ул. Әйдә, җырлап. Алыйк әле. Йолдызлар турында беләсем киләмен. Нишләттең? Yok, bunda aparat çok kana подводит. Haydi gittik yanına. Ярый, главное живем. Hey, главное живем. Бада теле тавыш. Күптән студияда булмагач, унтылып беткән. Йолдызлар турында беләсем киләмен. Теләгем бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йолдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма эрерсең бер тында. Йолдызлы сөюем үзем җылса. Йолдызлы күкләргә хыяллар юлсыза. Йолдызлар җирдәге сөюем башлашы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы сөюем үзем җылса. Йолдызлы күкләргә хыяллар юлсыза. Йолдызлар җирдәге сөюем башлашы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Yıldızlı köklerinin yıldızı bıçakta İkevlep yanarımız bədəli uşaqda Sirlərini yıldızlar dınlarlar birilib Sakın ayrını girer übermin ürürlüm Yıldızlı söyleyip özüm ışılsa. Yıldızlı göklerge hıyarlar yolsıza. Yıldızlar jirdəgi süyüdük baltışı. Simsihri yıldızım jirdəgin yaktısı. Yıldızlı söyleyip özüm ışılsa. Yıldızlı göklerge hıyarlar yolsıza. Yıldızlar jirdəgi süyüdük baltışı. Simsihri yıldızım jirdəgin yaktısı. Yıldızlar kıstasalarda hıyalı. Bizning kök alarda yalgızı duralımı. Yıldızlı süyüvenden yıldız bulgansın. Günelimi tügene nur sılıp Yıldızlı köklerge hıyallar yolu sızar Yıldızlar jirdəgi süyüdük baltışı. Simsihri yıldızım jirdəgin yaktısı. Yıldızlı süyüdük özüm ışılsa. Yıldızlı göklerge hıyallar yolsıza. Yıldızlar jirdəgi süyüdük baltışı. Simsihri yıldızım jirdəgin yaktısı. Yıldızlar jirdəgi süyüdük baltışı. Simsihri yıldızım jirdəgin
Мына беренче тапкыр баян белән баян башлап. Шуннан хөрмәтле тыңлаучылар, безнең 1 сәгать булып килә вакытыбыз. Менә безнең әле 1 2 3 4 5 җыр бар. Җырлыйсы шуңа күрә кирәк буламы? Кирәкме? Ну репертуарны җырлап бетерә кирәктер инде уйлагач. Может, Әйе. икенче алыр, можно хәзер җырлап бетерергә. Тиририририририр. Может, интересно бер җыр бар. Көтеп торык та, может, Әйдә, нәрсә язарга. Бүгенге төгәллек җитәр 1 сәгать. Да, и келесенге калдыр. Озак бер матур җыр белән. Түгәрәк дөнья. Да. Ох, җырлап бетерә алабызмы, юкмы? Бетергәнчә. Анда просто сөйләп. Ата вакыт җитми. Яра, хөрмәтле достлар, әйдә болай сөйләшәбез. Бик зур рәхмәт. 2 минут. 2 минутта без җырлап бетерә алмыйбыз. Яра, шушы матур ноктада төгәллек, йолдызлы сөю нормально бит. Әйе, хөрмәтле достлар, хөрмәтле тамашачылар, менә сезгә бүген шундый ретро стильдәге җырларны бүләк иттек. Бер 4-5 җыр гына калды. Яра, без ул җырларны башка эфирда, башка туры эфирда Алла бирсә сезгә яңгыратырбыз дип ышандырабыз. Рәхмәт, безнең белән булганыгыз өчен. Бу язманы без саклаячакбыз. Илфат Шәйхов үзенең битендә саклаячак, шулай бит тәүлектә карый алачаксыз. Минем аккаунтта шулай ук туры эфирда булган язманы сез сторисларда карый алачаксыз. Шулай ук Илмирның аккаунтында да бу сакланачак, шулай карый алачаксыз. Һәм шулай ук YouTube каналында да булачак. Аны егетләр безнең бүген эфирга чыгара. Балташ егетләре, Зурзум егетләре, Рамил Шәрифҗанов, Илнар Нургалиев, рәхмәт егетләр, сезгә, безгә ярдәм иткәнегез өчен. Бу эфир шулай ук YouTube каналында Алла бирсә булыр дип ышандырабыз. И күзәтеп барсыннар, мондай ниләр очрашулар булачак. Әйе, мондай онлайн концертлар Алла бирсә алга булыр. Бәлки менә уйлар без бер онлайн концерт по заявкам эшләрбез име? Шулай бергәләп җыйналышып. Яра, рәхмәт, игътибарыгызга. Төгәлләрбез шушындаймы? Бик зур рәхмәт, 1 сәгать дәвамында безнең белән